Әминеден хат. Сағынудан шошқаннан yazылған шираттағы хатым сиңа, Муса. Язмыш мені міскінні қызғанып, хатірімні қырмайшмаса. Хатирелер тынымны қысалар, буалар бит мені, әй Мусам. Шуңардан Муса һәр кешіні сиңа дебімеш мен хатлар язам. Сені де Муса хатирелер буамы. Озғанларда қалған бәхет буамы. Бәхетсізлік деген сырқаудан бір дауа, бір дару Муса буламы? Көбәләктәй қонар гүлні, әй сойлап ұшқан шақлар, көңілер наздан ташыған көкләрні қышқан шақлар, әйленген шағы башларының сенің бір қарашыңнан, шу қарашың ғамыр бойы ұзатып барасыңа. Шәшке көбік шақларымны ой көрген, құяш алған, яшілігім көз яшы болып кірпік ұшында қалған. Бір сені Муса сайладым, yüzümнәр арасынан, көзләремнең қарасында қарашың қалғансыман. Сенің шақларымны жойдым, жанымнан араладым, тик ниләр генә эшләтим көземнең қараларын. Исләремә бәгырем төшәсең бит, иртән күзләрем ачсам, килеп кенә Муса басасың бит, күзләрем йома калсам. Қойдан дәва табыйм икән, ни хәлләр итим икән, сагышымны тәрәз ачып, җилләргә сибим икән. Хатирәләрнең зәңгәре, истәлекләрнең авы, булып исләремә төшә мәхәббәтле яшь чагым. Безнең матур чаклар иде, яшь чаклар иде безнең, шаулап чәчәк ата иде, гөле тәрәз безнең. Кечкенә иде йортыбыз, ләкин бик күркәм. Синең бөркет Муса, минем қорлыға шағым иде. Хыялларыбыз саф, матур иде, шыңға ұшмады. Яш йөрәкләрнең бәхете ғұмырлы була алмады. Таңнар атайды ауланып, безнең мәхәббәт төсле, ул көнне атқан таң белән кара хәбәр килеп төште. Сине озата чыктым бәгыр, әйттем сөюем хакында. Утлар яна, туплар шартлы иде, шәфәк бармак очларымнан аштым, юк, бәгыр китмә дидем. Тыным белән сине Муса тартып кайтарыр идем. Сине җир ана чакырды, алмадым, алып кала. Кем бәгырен яуга озаткан шул мине аңлый ала. Каршыбыз алмагача, мул итеп алма бирде. Синең белән минем бәхеткә кемнең күзләре тиде? Шыра яктысында төнлә сиңа мамык аяк бәйләдем. Гомеркәемне вахшиләр кискән икәнлеген белмәдем. Йомырләгән чагым менә, сине уйлаган чагым. Муса, мине калтырганда кемгә дип калтырдың? Көмеш чәчләрне яшердем, ак яулык асларына. Сиңа һаман бәгыр язам, җавап юк хатларына. Син алып киткән юлны һаман таптыймын әле. Син киткәндә җәйләр иде дөньяның матур мәле. Таңнар атып өлгермәде, син чыгып киткән идең. Муса, хәтерлисең микән? Хатлар яз дигән идең. Яздым бәгыр, һаман язам, юксынган чакларымда. Язам бәгыр хатларымны, укучы булмаса да. Синең белән хушлашканда чәчкә сыңар идем. Бәгыр бар көчеңне куеп кайтырга тырыш дидем. Чәчкәләрем кара иде, тулы иде йөзләрем, күпме сулар акты тәрәзәдән, һаман сине күзләдем. Муса, киткән чакта миңа сөям дигән идең бит. Хат хәбәрдә генә әзмә кайтам дигән идең бит. Сине күреп туя җитешмәдем сөяргә. Миңа хәзер калган гомрем хәлем җилгә сөйләргә. Сагышка манып хат язам. Язам да салам утка. Төшләремә дә кермисең бик сагынган минутта. Күлләреңә Муса көймә салдым. Көймәләрем камышта. Сагынуларым чиктән ашты Муса. Саргаюым